Дорогие жители нашего прекрасного, молодого, цветущего города, сейчас на эту сцену я хочу пригласить прекрасную артистку, автора-композитора. Это человек, который подарил очень много песен артистам татарской эстрады. Это человек, который покорил не только нашу республику Татарстан, но и многие-многие республики близлежащие и не близлежащие. Я думаю, что вы знаете ее, с ее творчеством вы знакомы, потому что ее имя Флюра Талипова! Зульфия Нигманова сезне ижад еткән жырым булды. Сабантуй дип аталды бу жыр. Инде чираттагы жырым шулай үзем ижад еткән жыр. Әсхар Кашфуллин сезне язган. Яңа жырларымның берсен бүген сезгә җырлап китәм. Жырлап яшәүләргә ни җитә. Жырлап яшик, чаллылар. Рәхәт яшик, бай яшик. Дорогие друзья, вы хотите танцевать вместе с нашими артистами?
Нәхәбә җимешен туа дөньяларның нурларга күңелгә шашып намысын сапы жанны гизеп яши жырларда иман белән атлап гыйффәт саклап жырлап яшәүләргә Матур салам туй бирәләр белән тәбрик итәм.